спрос очень вырос последний год. Это вообще уже как пирожки они у нас расходятся. Qozon yanındагы Noxa Avia бакчачылык şirketi. Биредә 400 участок бар. Игълан эленеп 2-3 көн узуга алучысы да табыла диләр. В связи с пандемией. Пандемия булгач бакча сораучы кешеләр күп, табигатькә чыгасылары килә. Йөрүчеләр күп. Менә мин монда гел җәй буе шушында, тегендә монда йөреп торалар, юкмы сатучылар дип. Әле миңа бер иптәш хатын да әйткән ие. Сатучы булса әйтәле дип. Монысы тимер юл буендагы Столетник бакчачылык şirketi. Биредә 200-гә якын җир участогы. Сатыла торганнары да бар. Кайсы менә шушындый ташландык хәлдә, икенчеләре яшәрлек. Менә мисал өчен сатыла торган бакчаларның берсе. Сатучысы әлеге белдерүне әле 1 май көнне генә куйган. Ә менә бакчаның үзе, күргәнегезчә аның торырлык йорты, 4 сутыдан артык бакчасы, әлеге бакчада агач куаклары һәм түтәлләре бар. Әлеге бакча шәһәр эчендә дә урнашкан. Постоянно приходят покупатели, спрашивают. Сатып алучылар һәр вакыт килеп сорап тора. Сата торган участокларыгыз бармы диләр. Соңгы 2 елда 15ләбе сатылды. Алучы бар, сатучысы гына аз. Күрше железнодорожник şirketендә дә шулай ук. Очень многие приходят, спрашивают. Күпләр килеп сорый, тик сатучылары гына аз, 2-3 участок кына калды. Алар нигездә әти-әнисе үлеп, балаларына бакча кирәк булмаганнары. Сатуга куелган бакчаларның мәйданнары да, бәяләре дә төрле. Сату алу белдерү сайтларында күренгәнчә, бүген теләгән кеше дачаны 60 меңгә дә 25 миллион сумга да алырга мөмкин. Былтыр пандемиягә бәйле рәвештә бакчаларга ихтыяҗ 2 тапкырга арткан булган. Аның белән бергә бәя дә. В первую очередь влияет, конечно же, сама дача. Бакчаның суммасына беренче чиратта аның торышы йогынтыясы, йорты нинди материалдан төзелгән, мәйданы күпме, икенчедән урынының табигатькә якын булуы. Әйтик, Идел буе янындагы бакча елгадан 3 чакрым ераклыктагы бакчадан кыйммәтрәк булачак. Өченче күрсәткеч шәһәрдән ераклык, ераграк булган сайын арзанрак. Сатып алучылар арасында яшьләр дә, олылар да җитәрлек ди риэлторлар. Әмма шулай да сатып алучыга караганда сатучылар күбрәк икән. Шуңа соңгы елларда республикада яңа юнәлеш популярлаша. Бакчаларны җәйгә арендага алып тору. Белдерү сайтларыннан шундыйларның берсенә шалтыратып та карадык. В связи с тем, что у нас умерла бабушка. Әби үлгәч безгә бакча кирәкми, шуңа арендага бирергә булдык. Майдан алып сентябрьгә кадәр тәкъдим итәбез. Бакчадагы барлык уңыш арендага алучыга. Төрле елны төрле кеше килә. Җәен яшәп торырга яшьләрдә арендалаганы бар. Пенсияга яңа гына чыккан өлкәннәр дә. Шулай да бакча сатып алырга ниятләсәгез, белгечләр бу эшне кышка калдырырга киңәш итә. Бәясе арзанрак була диләр. Шул ук вакытта аның тискәре яклары да бар. Әйтик, участокның язгы кырсулар астында калу ихтималын белеп булмый. Моннан тыш соңгы елларда халык бакчаны күбрәк ял итү урыны буларак ала башлады ди белгечләр. Яшелчә утырту модасы әкренләп үткәндә кала. Бүген Татарстанда бакчаларны уртача 300-400 мең сумга алырга мөмкин. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.